Кайсыгызның кулы жылы, бәйлисе бар йөрәкне дип яза шагыйрь Хәсән Туфан. Илебез тарихында каратап булып торган репрессия чорлары, анда күргәннәрен, дусларының аны сатуын барысында күңелендә саклый шул ул. Бүген шәхесләр сәхифәсендә Хәсән Туфан. Асырларны кичте, исән калды, ана телебез булган бу алмаз. Чабаталы чакта юалмады. Татарстанны чакта юалмас. Әнә шундай йомшак тавышлы, сабыр, тыныч хылыклы була ул. Аны хәтта авыр еллар да үзгәртми, кырысландырмый. Феникс кушы кебек яна, көлгә әверелә, тагын күтәрелә. Бер кайчан да зарланмый. Ағылада ұлы тағыла, туған үскен илләр яғына. Хәсән Туфан Аксубай районы Иске Кәрмәт авылында 10-нчы бала булып дөньяга килә. Хәзер биредә аның музее да эшләп тора. Шагыйрьнең 1500-гә якын шәхси әйберләре тупланган. Бу безнең беренче залыбыз тулысынча Хәсән абыйның балачагына багышлана. Хәсән абыйларның герҗирләре нәкъ шушы урында була. Хәсән Туфан кичкенәдән бик еш авырый торган була. Әнисе Гөлзизә аны үләннәр белән дәвалый. Әтисе Фәхриулла Таһир элегрәк мулла вазифасы башкарган. Аннан балта астасы була, мишләр чыгара. Чукындырыга дигән хәбәрне ишетү белән ул тиз генә кайтып, атын җигеп, үзенең гаиләсен шул арбага утыртып, без инде әйтәбез, дибез инде төбәккә, аюаланна алып китеп, үзенең гаиләсен шунда качырып кала торган була. Авылда 5 гаилә генә чукынмыйча кала. Чукынмаган баланы канунсыз туган дигәннәр. Әтисе фамилиясын алырга ярамаган. Әнисе исеме буенча Хәсән Гөлзизиндә булып йөри ул. 15 яшендә абыйлары белән Уралга чыгып китә. Шул киткәннән 55 ел авылга кайта алмый. Аның укырга сәләтен күреп, абыйлары Уфадагы Галия мәдрәсәсенә җибәрәләр. Аның анда укыткан укытучылары Шәйхи Бабич, Галимҗан Ибрагимов, Сейфи Кудаш булалар. Галимҗан Ибрагимов аларга инша язырга бирә. Хәсән абый шундый матур иттереп инша язып бирә. Һәм инде Галимҗан Ибрагимов моны укыгачтан бик нык шакката. Һәм инде ул Туфан абыйга шундый сүзләр әйтә. Бик зур талант синдә, сиңа һичшиксез үзеңнең халкың өчен эшләргә һәм язарга кирәк дип әйтә. Тик Хәсән Туфан өстендә кара болытлар куера. Аңа чит ил кешеләре белән элемтәгә кереп, совет властен таркатырга теләгән дип гаеп тагалар. Берничә тапкыр үлем белән күзгә-күз очрашырга туры килә аңа. Әйтик, 2 кешелек камерада 80ләп тоткын. Биредә көн сайын берничә кеше тончыгып үлә. Хәсән Туфан 16 ел туганнарыннан аерылып яши. Әйе, сөекле хатыны Луиза Сәлияскәрова ул кайтырга 10 ай кала гына вафат була. Ә бит Хәсән Туфанның исән калуында аның да өлеше зур. Шагыйрь тоткынлыкта ачлыктан шешенә башлагач, канын биреп ризыкка алыштыра башлый. Чәч тулымын, аннан бөтен йорт җиһазларын сата. Хәсән Туфанга посылкалар җибәреп тора. Ул арада кичкенә уллары Идегәй үлеп китә. Кызлары Гөлгенәне үстерәсе бар. Ә халык дошманы хатыны булу бер дә җиңеләрдән булмый. Баласы эшкә чирдәгәчтен эшкә бара алмаган өчен анарга зур штрафлар бирәләр. Менә шул квитанцияларның ул барысында менә шушы кечкенә генә редикульгә җыеп бара. Сүргеннән кайткач, шушы редикюльне Хәсән Туфанга тапшыралар. Ул андагы кәгазьләрне берәм-берәм бер ай буе укый. Нәтиҗәдә кичерешләре Луиза, Ромашкалар, Тамчылар ни сөйли кебек шигырьләргә салына. Шулайда күп кенә хис-тойгыларын йөрәк түренә бикләп куя ул. Хәтта үзен төрмәгә утырткан дусларына да ачу сакламый. Аларга бер авыр сүз әйтми. Әле язучылар берлегендә бергә эшлиләр. Затлы була, аның һәр вакыт кәчтүмнән йөрүен искә алалар. Ә туган авылына Хәсән Туфан 3 тапкыр кайта. Без укыган вакытта аның турында сөйләргә дә, әйтергә дә ярамады. Без аны укыганда белмәдек. Чөнки шундый политика булгандыр инде. 70нче елда мин мәктәптә укыта идем. Хәсән абый кайтты беренче мәртәбә. Ул анда инде мәктәптә балалар белән очрашу булды. Үзенең авыл турында авылдашлар инде барсы да укытучылар бетенесе. Битенебез анарга исебез китеп карап тордык. Ябык кына, матур гына, чал чәчле, Хәсән абый шундый матур итеп, тигез итеп кенә үзе турында берничә сүз сөйләде, үзенең күргәннәре турында сөйләде. Ләкин нинди кайларда утырган вакытта, төрмәдә утырган чакларын
анысын атамады. Хәсән Туфанның бик матур җырлавын әйтәләр. Авылга кайткач урманга, чишмә буйларына төшәргә ярата. Анда мандолинада уйнап таң аттыра торган була. Ромашкалар тибрәлә җилдә, бер күренеп, тагын күмелеп. Йөгерә-йөгерә шаян нәниләр, җирдә качыш уйнаган кебек. Шулай дип яза Хәсән Туфан үзенең бер шигырендә. Ул аеруча менә шундый кыр чәчәкләре яраткан. Аларны хәтта үзенең бакчасында да үстергән. Хәсән Туфан мәңгелек турында уйлана торган фәлсәфи шагыйрь. Ә инде туган ягы, туфрагы, аның болытлары, каеннары, чәчәкләре һәр вакыт аның шигырьләрендә үз урынын ала. Хәсән Туфан укуларыбыз инде күптәннән үткәрәбез. Иң элек инде ул безнең район күләмендә генә үтә иде. Хәсән Туфан музеенда күп еллар үткәреп килдек. Хәзер инде аны катнашучылар да күбәйде, кызыксынучылар да күбәйде. Зональ конкурс итеп үткәрәбез. Хәсән Туфан шигърият яратучылар өчен мәңге бетмәс мирас. Аның тормышы тулы бер милләт язмышы дияргә мөмкин. Шәхес культы корбаннары алдында никадәр гафу үтенсәк тә аз булачак. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Аксубай районы.